Дәвам итәбез. عن أبي الأعور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ма ахафу аля уммати илля саласан." Шушы өч гөнаһтан да, ягъни иң, ягъни үземнең өммәтем өчен иң курккан э, шушы өч гамәлдән кала башка ничек дип әйтергә инде? Ма ахафу аля уммати илля саласан. Ягъни шушы өч гамәлдән дә курыккан башка гамәлем юк диде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм. Ягъни шушы иң курыккан гамәлем үземнең өммәтем өчен, иң курыккан нәрсә үземнең өммәтем өчен шушы өч гамәл диде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм. Нинди гамәл ул? Беренчесе шухул э, шухул шуху мутагун. Кешеләргә буйсынучы, кешеләр буйсынучы саранлык. Кешеләр буйсынучы саранлык. Икенчесе вахван муттабаун. Кешеләр иярүче хаваслек. Һәм инде өченчесе ва имаму далалин. Һәм инде кешеләрне адаштыручы, я инде кешеләрне адашуга чакыручы имам. Кешеләрне адашуга чакыручы имам. Бу хәдистә иң зур хата булучы һәм иң начар гамәлләрдән булып исәпләнүче өч гамәл турында сүз бара. Беренчесе саранлык. Саранлык. Бу сыйфат хуҗасын, кемдә шундый сыйфат бар, хуҗасын ваҗиб булган һәм шулай ук мөстәхәб булган садакадан тыя. Тыя. Мондый кеше Мөстәхәб генә түгел, хәтта ваҗиб булган садаканы да бирергә саранлана. Саранлана. Ваҗиб булган садакаларга керә безнең нинди? Мәсәлән, зәкят, зәкят садакасы. Шулай ук әгәр шулай ук э, Аллаһ кемгә э, фарыз итеп куйды, э, үзен мәсәлән, кемнәргәдер акча фарыз сарыф итергә, мәсәлән, үзенең гаиләсенә, әти-әнисенә һәм башка якын туганнарына, хәт мондый кеше бу садаканы бирә алмый. Ул шушы саранлыгына буйсына, каршы килә алмый. Хәтта мондый кеше үз үзенә дә акча нидер алырга саранлана. Һәм бу бик зур э, гөнаһларның берсе һәм инде э, начар гамәлләрнең берсе булып санала. Икенчесе әйтте хәвәслек, хәвәслек. Ягъни шәфәгать э, шәһавәтләргә буйсыну, шәһавәтләргә буйсыну. Нәфесе аны гөнаһ кылырга чакыра. Ә ул шушы нәфсенә каршы килә алмый. Нәфсенә каршы килә алмый. Нәфсе аңа әйтә, аракы эч ди, ул аны тыела алмый. Монсын эшлә ди, риба ал ди, ул аңа каршы килә алмый, ягъни гөнаһ эшли. Һәм инде үзенең нәфсенә каршы тора алмаган кеше хайваннан каты аерылмый. Хайваннан каты аерылмый. Чөнки Аллаһ Субханаху Тааля вә Тааля кешегә безгә акыл бирде, хайваннан аерып безгә акыл бирде. Әгәр без бүген шул ук мәсәлән, бер мисал, шул ук мәсәлән, хайванны, сыерны алыйк. Ул әгәр үзенә ризык күрсә, ул тыела алмый. Үлсә, бу ризык аңа үлем китерсә дә, ул аны ашыячак. Шунда эче кебек үләчәк шунда. Әгәр дә аны кеше туктатмаса. Шуңа күрә бүген акыл иясе, әгәр аның хәтта мисал өчен шул сигарет, тәмәке. Инде бүген тәмәкенең савытына төрле авырулар э, э, төшерелгән сурәтләр төшереп сата башладылар. Анда кемнеңдер аягы чери, кемнеңдер башка нәрсәсе чери, үпкәсе чергән. Шуны күреп алып, шуны э, савытында ясаган, ул шушы тәмәкесен тартуын дәвам итә. Мондый кеше хайваннан ни, ни белән аерылсын? Ничек инде син үзеңә зарар, бу нәрсәнең зарар китерүен белә торып шуны эшлисең? Я инде икенчесе гөнаһ кылучылар, гөнаһ кылучылар. Белә ул шул гөнаһның гөнаһ икәнен, аңа зарар китерә. Аны шушы ул шушы гөнаһы өчен утка эләгүе бар һәм ул шушыннан тыела алмый. Тыела алмый. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, нәфесенә иярүче э, нәфесе кемдә шушы ягъни шәһавәтләргә иярүче кеше, ягъни шулай ук зур гөнаһ, иң зур гөнаһлар кылучының берсе булып тора иде. Һәм өченчесе адашуга чакыручы имам. Адашуга чакыручы имам чынлыкта, ягъни кешеләргә гыйлем тарата бу имам. Кешеләрне ниндидер гыйбадәткә чакыра, ягъни адаштыра. Аллаһ риза булмаган гыйбадәткә чакыра. Аллаһ риза булмаган, Аллаһның нәфрәтен, ачуын чыгаручы гамәлгә чакыра. Чынлыкта бу бик зур гөнаһ. Бик зур гөнаһ һәм куркыныч гамәл. Имамның үзе өчен дә, җәмгыять өчен дә, аңа иярүче кешеләр өчен дә. Ни өчен? Имамның үзе өчен, чөнки барлык адаштырган кеше өчен ул кыямәт көнендә җавап бирәчәк. Кыямәт көнендә генә түгел, инде бу дөньяда ул аның өчен җавап бирәчәк. Һәрбер кеше, 1000 кешене адаштырдың икән, аларның һәрбер гөнаһлары сиңа ягачак. Аларның һәрберсенең гөнаһлары шулай ук синең өстеңә ятачак, син һәрберсен кыямәт көндә һәрберсе өчен җавап бирәчәксең. Сөбханаллаһ, э, бу башка сыймый торган гамәл. Башка сыймый торган гамәл. Бүгенге көндә бар шундый имамнар әлиф, бә, тә, сәне белми. Хәтта Коръән укып укый белми. Ниндидер укып кайткан гыйлем иләсе иясе белән талаша, каршы килә һәм кешеләргә үзенең шушы наданлыгын тарата. Наданлыгын тарата. Әллә син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Әллә син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Ничек буш, ярар инде үзең адашсаң, шушы адаштырган кешеләр өчен кыямәт көндә ничек җавап бирерсең? Ул ул э, мәчетләргә кара бүген, субханаллаһ. Ул мәчетләргә кара бүген. Ниндидер надан кешене имам итеп куйганнар. Азан биргәндә, камәт биргәндә беренче булып чаба имам, ит, имам булып басырга. Имам булып басырга намазда. Фатиха сүрәсен укыганда һәрбер аятендә биш ялгыш җибәрә. Һәрбер аятендә биш ялгыш җибәрә. Бу гөнаһ. Сиңа имам булып басырга ярамый. Ярар инде сине бүген куйдылар инде имам итеп. Әйе, сине белән канәгать бүген сине куйган кешеләр. Ләкин Аллаһ каршында ничек җавап бирерсең? Аллаһ каршында ничек җавап бирерсең? Уйлама бүген сине шулай, син шундый акыллы булган өчен имам дип куй, имам итеп куйдылар дип. Юк, син шундый надан булган өчен сине куйдылар. Күп сорау бирмәс өчен, нәрсә әйттеләр, шуны эшләр өчен. Шуңа күрә бу бик куркыныч гамәл. Шуңа күрә син кешеләргә бүген гыйлем таратканда, нәрсәдер әйткәндә, уйла, уйла, син бит моның өчен җавап бирәчәксең. Син бит моның өчен җавап бирәчәксең. Ярар. Надан иман, надан имам бер хәл, бер хәл. Ә шул имамнарга иярүчеләр бүген. Шул имамнарга иярүчеләр, кая соң сезнең башыгыз? Кая сезнең башыгыз? Әллә сезнең бөтенләй уйлыйсыгыз килмиме? Рәхәт бит мәчеткә килдең дә, е, рәхәт бит мәчеткә килдең дәген, анда кесәңдә теге йомарланып беткән, кырылып беткән 50 сумны э, сандыкка салдың дагын, имам белән икәү бергә кул күтәреп, Аллаһ акбар итеп битегезне сыйпадыгыз да мәчеттән чыгып киттең, гөнаһлар юылды дип. Ә, шулай җиңел булса икән ул. Шулай җиңел булса, бөтен кеше шулай керер дә гөнаһларын юып чыгып китәр иде. Юк, алай түгел шул. Алай түгел шул. Син дә надан, Сиңа шулай укыган имам да надан. Мәсәлән, ничек инде ничек инде шулай итеп ияреп була шундый надан кешеләргә? Менә бер мисал, бер мисал китерәм. Әгәр иртәгә берәр кеше авырып ятканда, мәсәлән, берәребез Алла сакласын, авырып ятканда операция ясарга кирәк ди. Операция ясарга кирәк ди. Килә ике табиб, килә ике табиб. Берсе укып кайткан, доктор анда, наук берәр нинди, икенчесе бер надан. Берсе әйтә, менә мин ди уйлыйм ди, менә шундый шундый китапта язылган, менә шундый э, элеккеге булган галим шулай дип әйткән, менә шулай итеп сиңа операция ясарга кирәк дип әйтә. Ә беренче, икенчесе әйтә, юк, мин минем уйлавымча шулай дип әйтә. Кайсына ясатасың? Монда бит инде уйлап та торасы юк. Әлбәттә, укыган кешегә ясасың үзеңә операция. Ә дингә килгәндә, дин иң кыйммәтле нәрсә бүген. Дин иң кыйммәтле нәрсә бүген. Ничек инде син надан кешегә иярәсең? Ничек инде син надан кешегә иярәсең? Сиңа әйтә бер кеше, менә Аллаһның китабы ди, менә аят, менә пәйгамбәребезнең хәдисе ди. Ә икенчесе әйтә, минем уйлавымча шулай ди. Минем уйлавымча шулай ди. Надан, укый да белми. Һәм син шуңа иярәсең. Аллаһның китабы менә, пәйгамбәребезнең хәдисе дип әйткән кешене калдырасың. Әйткән кешене калдырасың. Әлбәттә инде бу дөрес түгел. Чөнки бу дин, Аллаһ сиңа бүген дин бирде, иң кыйммәтле нәрсә. Иң кыйммәтле нәрсә. Бүген мин шулай дип уйлыйм дип әйтүчеләр арасында күп фаҗига булды инде. Мин шулай дип уйлыйм дип әйтүчеләр арасында аркасында бүген сугышлар бара әнә. Кешеләрне үтерәләр, кешеләр адашалар. Гыйлемсез, гыйлемсез кешеләрне адаштыра, кешеләрне сугышка илтә, кешеләрне шартлар, шар, кешеләрне шартлатырга әмер итә. Ни өчен? Мин шулай дип уйлыйм. Минем уйлавымча болай. Безнең мәзхәбтә болай. Безнең әти-бабайлар шулай эшләгән. Нинди мәзхәб, нинди әти-бабай, нинди минем уйлавымча, менә Коръән аяты, менә пәйгамбәребезнең сөннәте, менә бу дин, башка төрле дин юк. Аңладыгызмы? Дин ул нәрсә? Кал Аллаһу, кал Расул. Аллаһ әйтте һәм аның илчесе әйтте. Менә шул ул дин. Аллаһ әйтте һәм аның илчесе әйтте. Син бит шәһадәт китергәндә әйтәсең, әшһәду әллә илаһа иллаллаһ ва әшһәду әннә Мухаммадар Расулуллаһ. Мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм пәйгамбәребез Мухаммад аның илчесе дип шәһадәт китерәсең. Моның, моның мәгънәсе нинди? Димәк, син Аллаһ кушкан әмерне үтәргә тиешсең һәм бу әмерне ничек пәйгамбәребез эшләде, нәкъ шулай эшләргә тиешсең. Менә моның мәгънәсе. Нигә соң син алайса шәһадәт китермисең? Әшһәду әллә илаһа иллаллаһ ва әшһәду Абу Ханифа Расулуллаһ дип. Я инде имам Шафигый Расулуллаһ дип. Я инде безнең мәчеттәге имам Расулуллаһ дип. Нигә шундый шәһадәт китермисең? Шундый шәһадәт китерә алайсың. Димәк, әгәр дә син бүген э, пәйгамбәребезнең сөннәтен калдырасың икән, гыйлемне калдырасың икән, аңлыйсыңмы? Шуңа күрә бу бик куркыныч гөнаһ, кешеләрне адаштыру. Шуңа күрә һәрберебез бүген кешеләргә ниндидер э, гыйлем тарата икән, кешеләргә нәрсәдер әйтә икән, намаз турында, башка нәрсә турында, ураза турында, тәсбих турында, ни генә булмасын, Аллаһны зикер итү турында уйла, мең тапкыр уйла, мең тапкыр уйла. Син бу гыйлемне дөрес әйтәсеңме? Дөрес источниклардан алдыңмы? Дөрес китаплардан укыдыңмы? Кемнән син моны аласың гыйлемне? Кемнәрдән өйрәнәсең? Бу кеше берәр кайда укыганмы? Кайда укыган ул? Аңлыйсызмы? Кара аның гамәлләренә, ничек ул? Пәйгамбәрнең сөннәтенә иярүчеме ул? Бүген сакалын кырып аткан. Пәйгамбәребез сакалны әмер итте үстерергә, ул сакалын кырып аткан. Нинди пәйгамбәрнең сөннәтенә иярүче булсын бу? Бу көн саен хәтта шейх Усаймин әйтте, шейх Усаймин, ягъни бөек галимнәребезнең берсе әйтте, тәмәке тартучы диде, тәмәке тартучы, әгәр мәсәлән сезнең э, ихтияр ди, мәсәлән, менә намаз башында, намаз башында кемне имам итеп бастырырга? Тәмәке тартучынымы? Сакаллы тәмәке тартучынымы ди? Әллә сакалсыз тәмәке тартмаучынымы ди? Сакал, сакал, сакаллы тәмәке тартучыны имам итеп бастырыгыз, диде. Ни өчен? Чөнки тәмәке тартучы ул көнгә бер 10 тапкыр гына гөнаһ эшли, ди. Менә 10 тапкыр тәмәке тарта икән, 10 тапкыр гына гөнаһ эшли, ди. Ә бу сакалны кырып аткан кеше һәрбер мизгел гөнаһ эшли. Менә сакалын кырып атты, бетте, һәрбер мизгел гөнаһ эшли. Чөнки пәйгамбәребезнең һәрбер мизгел пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килә. Аңладыгызмы? Дәвам итәбез.